Энде бүгенгә дигәндән, э-э бездә бүген зур хәзрәт, э-э инде үзебезнең тәге Казан абызның язык кашы булган мәсҗидебезнең имам хатибы дип әйтәгәндә, э тарихи яктан да бай булган, матурлыгы ягыннан да бай булган Кул Шариф мәсҗидәнең имам хатибы Эльфар хәзрәт Хасанов, фир хәзрәт ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум assalam ва рахматуллахи тааля ва баракату. Шын ерактан сізге рахматларыбызны жеткірабыз. Мені енді шушы жерліклерді мандай келіп, қазіретлері біз, мені біздің бик тә өзі біздің томашашыларын сұраларына жауап қайтарыға. Біз сізге бік көп сұралар әзірләдік қазірет. Иншалла, уақытын ұзаққа сұзмайын, башылап жібәрем. Шынки уақыт бік қысқа өтеді кетем ганы сырау ар вакыларга Құр'ан Кур'ан мәҗлесене нинди ди дәгъалыр сүреләр керек. барырга кирәк. Хәзрәт инде шушында тукталам да сырауны үзем дә сөйләм әле. төрле

ciddi sebebi bulmasa ul şuşu meclislerge barga şuşu tabınlarda katnaşırga deyir. Şimdi Allah Rabbi biz da şuşu tabınlı meclisini uzduruşuğa da bir hesap sansız ecir ve savaplar nasip ete тирли мәджлисләр бар безнең Алланың биргәннә шукур безнең халкыбыз да менә әле үзегез дә әйтәп киттегез битен дәе мә ул да булса исм кушу мәджлисе булсын яң йорт кайяк ки фатирга кур'ан укыту мәджлисләре булсын мәхәмин дә әлбәттә шушы туганнарыбыз якыннарыбыз белән аерылышканда тирли шушы хәсрәтле булган авыр алу мәджлисләре шуны әйтәсем килә Әти әниләребез, дәвәти дәваниләребез муллалардан да абыстайлардан да дога өмет итмиләр. Ләкин дога өмет итәләр үзләренең ирәк пәрәләреннән, үзләренең балаларыннан. Шуңа күрә без балалар әти әниләребез өчен, дәвәти дәваниләребез өчен алар исән булган шакларында да Аларның хакларын үтәп, бакыйлыкка аларның хакларын, алар алдында булган хакларын, вазифаларын үтәп, яшәргә без тиешлебез, чөнки ул гыйбадатларның бер төре булып тора. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хәзрәтләре әйткән, һәр бер кеше иртәмесен үләшәк. Бер кем дә бу дөньяга бакый мәңгелеккә килмәде, бакыйлыкка кайтасыбыз бар. Әйтергә дә ярамый менә әле сиңа иртә әле үлем турында уйланырга, менә бу кешегә инде вакыты җиткән инде моңа әйм бер аягы тигендә дип әйтүчеләр дә бар бит инде. Бу дөрестүгел өзігіз күреп торасыз. Хәзерге безнең вазгыятыбыз һәр бар шаларыбызга да гыйбрәт үрнәк. Зиратларга барсақ, андағы қабрларда яткан қабр ташларындағы язылған язмаларын карасаң, шәхесләрнең үрәт торашуларның күбесенең яшьләре әйме урта яшь тәгәләр. Шулай булгачтын Пәйгамбәрбез әйтте: "Һәр кишү үләшәк" Барбыз да үләйбез. Аллаһ каршысына кайта ашакбыз. Битен гәмәлегез киселә ғәмәлігізән тыш. Бәренчесіұда болса әеме жәря садақасып етінде башқа кешеләр файдаланып, әме йәшәсәләр қшы вафат болса да аңа садақа суап болып бара 2кенчесі алған білемміңні башқаларға өйрәтеп қалдыру. Өшіншісі Әәлду салих, ғли вәлидә үззнән соң ата-анасына дыға қылуушы қалдырса дейді. Сізгә дә өземəдә хәм тамашачыларрға да әйтеп кетәсем килә,

Бақилыққа көшкен әти әнеймінің рухларын шат қылсаң, еді деп езгі ниетті болып шушы дұғаларыны қылсақ, қысқағына сөрелерін ұқысақ та, Аллах Рабы біз ниеті бізге қарата хишексіз дұға үміт етіп яқынлары бізнің рухларын шат Мәжіліслерге келгенде мақсус түшушы, мәселен, ісім кушу мәжілісі ма, яки қыр-ән мәжілісі ма, қыр-бан ашы ма, яга яки, ёртка қыр-ән ұқу мәжілісі ма, арвақларны иска алу табынама мәжілісі ма дигенде, тиге, қунақка шақырлған күші мақсус біл-бір білгіленген дуга яки келергә кирәк ирәніп сүз ислам диген сус Gurbanbary biz ayttdı, şaqırılğan yerge keligiz Мене шушы без бит кай вакытта үзебезнең яшәйшебездә, тормышыбездә кай вакытта авырайтып та җибәрә. Без авырайтырга таяратабыз. Без әт Пәйгамбәрбез әйтә, җиңел әйтсәгез авырайт магз ди. Мәсәлән, берәүне чакыралар, эй кардашым, шундый менә мәҗлес уздыра идем. Мәсәлән, безнең Ишракта битендә әтием әним яки якыннарымны иске алу мәҗлесенә чакырга теләгән идем. Бир ഖурән сурасы Ираннып кил инде дип әйтсәң, эй яным булмый инде бу дип кул силкидә, бармайшан калап итен дил аурайсына, аураңа тыйла шушы Шулай бұлғайшының кішінің халын аурайтырға керек түгіл. Анды мәжілістілерге біз әлбәтті үстәлігіздің түр башына ғилімлі, бәлімлі имамларыбызны, қазіратларыбызны, ханымлар мәжілісі болса, енді абыстайларыбызны, мұғалимәләрібізні шақырып, матур етіп, аларының тілілерінен әйімі құр ән айетлерін кур кем күңеллеребезнең эшкәр тәтәргән уагаз насихатлар эшитсәк, без бит калыпларыбезны, җаннарыбезны шөстәртабыз, бақлыйбыз. Бир генә сүз кirmәсә дә, бар бер икенче бер сүзе күңелебезгә безнең сиңеп калап әйтин дә. Шуңа күрә мәҗлисләргә барганда тиге махсус бер сүре яки дуға иранып инде дигән сүз ул юк. Ягъни гылымлы имамлык ишенә чакырабыз. Белемле кешене бит дә аны түр башына утыртабыз, ул бөтен табынны мәжилесіні матур итеп алып бара, Әйімі, әйінді шында қатнашушылар, Аллах берған болса, құрмәтлі қазіретлері бізнің, имамлары бізнің, ғалимлері бізнің, мұғалима абыстайлары бізнің сөзлерін тұңлап, инша Аллаху Таалі, дині біз тұрында да алалар. Күп марлы алалар. аллалар, bütün кышы бит ул хәзерге вакытта мәсҗидларга, мәсҗидләребез дә, אלхамдулиллә, якшәмбе мәдрәсәләре дә эшләп килә әйеме. Мәдрәсәләрдә дә bütün укуу мөмкинлекләре тудырылган Аллаһның биргәннә шукүр. Тулавысыз, рахимит сәнәр килсәнәр, ләкин битале күбебез шушы дөнья белән байланышта Ишли біз туқта-туқта инди баалар, на аякка бастырға керек, керек-керек-керек дегеннер сабилен, вақытта таба алми біз бразгана отырб вағаз ләнерге, ай, мина сиха сөздарн түнгларға, а минда сэбаб бар. Минда, яни, бақилықка күшкен, яқын булған туғанлары бізні іска алу мәжілісі. Шунда туғаннар курше куләмнар дусларыбыз да башка җирләрдә ишетә алмаган сүзләрне ишитеп тыңлап, иншаллаһу таала, иманнарын куәтлиләр, калпларын чистарталар әйеме. Шулай ук бик Рәббез турында, Пәйгамбәрбез сәллаллаһу алейхи сәлләм хакында, һәм инде дини без турында разына булса да, мәгълүмат алып, көнгенләренә сиңдиреп кайтып китәләр. Шуңа күрә, махсус шушы сүреләрне билеп килгез дигән сүзне әйтергә ярамıy. Албатта, иранларга кирәк. Kur'an ayetlerinde iranlarına girek. Kungilleri biz ne paklarına girek. Ama eğer de biz kimde de bu şakırı biz iken, ben hemen seni kunağa şakırdım. Lakin sen sana şart etip koyam. Falan falan sürende iran da şu vaxtına kil alasın. Degyen nersi bulurga teyişli tuğul. Ben de kaybır vaqtta nikah uqağından Arab мисалға Юсуф бен Залиха махабат тилим деген шундай арабша хутба бар бит инде. Қайбір хазиреттер ұзағырақ уақытны береләр инде никах нәсе екен аңлатуға уағазыға ниkohni o'qinlар ham ұзаққа с баны оқымайлар қа қайбір кісілердің еткнім бар никах хұдбасынд о'қымады дөрес түгел инде менә бармы шундай шарт деп айт инде никахта никахтың хутбасы ул шарт болып тұра ол нәрсе нәрсә турында сүз бара никах худбасы ол худба деген сөз ғ'араб тілінен уағаз деп тәржима айтылда инде ол Аны уку сүннәт ғәмәл болып сана алына. Ләкин никахның үзенең тәләпләре шартлары бар. Беренчесе улда да булса, әйеме, мөселман болулары, егет мәкбури мөселман булырға тиешле бит инде. Икенчесе ул булса, шахидләр, 5-нчесе ваҗип тиешле булган гәмәл, маһәр, ягъни егет киши кызга махсус бүләк тәгъдим итә, маһәр дип аталана, мәһәр түгел. Әйеме, яна 4-нчесе үрі... риза болып қабул. алдым, риза болып бардым дип өткән заманда шариат таләпләренә туры китерәп, әйеме, менә шушы бергән срауға җавап кайтару. Менә бу никахның таләпләре, шартлары, гаидәләре. Ә nikah khat besin oqu ul da bolsa ul sünnet gämäl bolup tura. Agar da ul oqılmasa nikahı dırıs tügıl dip aytırğa yaramay çünki nikahı dırıs. Nikahning dırıslığı aytıp ketuymişe. Yani musulman bolulary şahidler bolu iki şahidäymä şulayuq mahar ham rıza qabul. Rıza bolup aldım, rıza bolup bardım dip aytı söźlärä. Амин Аллашылды. Хазирет, шулай уқ, мұна бұл Ника Худбасына қағылышқан, сіз айттегіз біне, бір ненде тәбәрәк тә, ясин дә оқу тәгі ғыммен болып тұрмай, дұға көп бірәк керек деп енді. Шулай да, мұна шушы әр вақылар ға бағышланған дұғаларда болсын, нендегіне ашылар болмасын, Мне бу сурелерде уку хайерлерек, мас дип диган ни барма. Масла ни ишне итем. Исем кушканда инде адатта тин сурасин укилар, шинки кшнин барлака килуен, бас кшнин яхшы сифата барлака китерде тип. А маслан шулук ясин сурасин тугал, маслан табарак насар инде анда жаханер жаннат ахлерине мне бандим бандим гамеллер. Мне бар мушунди сурелер ди бейтик инде. Хатта ки украгатугал, абалки шуларна аңлату аштамыны үлем үлгән кеше икән инде искалабыз икән мархумларны мондай сөйрәләрне уку хаерлерак чын кишәгә үлем хәбәрене иска чыгабыз туганда менә шундый барымы критерий диге ээ

Шулай ук, мәсәлән, никах вакытында да ғазап турында әйеме, Аллаһның газабы ирша торган әйеме, шуларга багышланган уку да ярамый. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва әйткән Қалбул Куръан сура Ясин Куръанның җаны Ясиндер ди, ләкин шулай икенче хадисләр бар. Әгәр дә бер кеше үлем әшисе белән сырхауланып урынсында ятса, аның янашасында Ясин Бо пирамбарбызның sünнәте, чөнки шуны тыңлағанда орын үстендә ятучы сезләнуләре ауртулары турында аңтып җибәрде дип әйтә. Бер хадисдә китереле шушы өлем ачесе белән ятучының тәннен 70 миң кылыч белән сызылган сезләнуларын сеzip ятар ди. Әмма Ясин окылганда киши шушы Ясин сүзләренең аятларын тыңлап, шушы сүренең әйме сезләнүын өнүтып җибәрде дип Шулай юк, мәсәлән, Әл-Мулк сүрасы турында да тебарак дип әйтәбез инде без аны халык телендә әймә. Тебарак сүрасына килгәндә, мәсәлән, Пәйгамбәрләребез сәллаллаһу алейһи ва сәлләм әйкән Кураны Кәримдә 30 аяттан 30 аяттан турган бер сүра бар. Әгәр дә шуны кişи укыса, һич шушы сүра

үлем, қиямет күні турында әйме аятларны әлбәттә оқу күпкә хәйрлерек болып тұра Аллах берген болса, тегі мақсус үшін оқығыз деген нәрсә ек, әмі әдәп бойынша бұ нәрсә бар. Мәсәлен, Ясин Шарифіне бейтінде мәсәлен оқығыз шулай ек, әрвақларға біздің ол халқы бізді бігірәкті кин таралган андый курниш әйеме аль мулк табарак сураларын бит инде яңа йортка күчсәң ар-рахман сурасын оқу бар бит инде шундый гадәттә бар айма шуңа күрә һәр имамнарыбыз аны белә алхамдулилла һәм инде безнең гади тамашачыларыбыз да шуны истә тотсалар иде мәсәлән тәгә никах вакытында инде табарак оқу бетеру кәлбәттә Ай, мәсәлән, аман ар-расул ни бик матур укырга була бит инде мәсәлән, ай, мәлә ястабиләрдә укысаң бик матур Алла бирган булса, диге әйтергә ярам, бу бигрәк озын укыды инде, бигрәк кичкене укыды инде дип әйтергә ярам, чөнки, э, мәсәлән, бер хәзрәт мәҗлискә чакырганнар да бит дә, үстәл тулы халык җыелган бит инде, ай, фатирда, э, хәзер бу хәзрәт бер Әлхам сурасы белән эш кылу Алланы укыганда шуның белән тәмамлаган инде. Шунан соң хуҗа килгәндә, әй хәзрәт менә инде авыллардан да туганнарыбыз килгән иде, күршеләребез дә җыелышты. Ярак җирләрдән дә килүчеләр бар. Бирас озынра укый алмасызмы дигән ишетен, да сезгә күп булды әл дип әйтә ди. Нәрсә әйтергә телим инде, ягъни мәгънәсе белән дөрес, чөнки Гаиша анабыз мәсәлән кылып артында пайгамбарыбыз басып тора да, "Эй Гаиша, бигрәк тиз тоттың "Я Расулулла, бик кыска гына сура укыган мин" дип әйтә. "Нинди сура укыдымсың" дигән "Ихлас Шариф" ди. хуалла" безнең "Эй әгәр дә Аллаһа Таала кул дигән сүзне кул һәм Аллаһның кабул итсә, галәмдә күп мәй яшәсә, барысында да шул әҗр ва савапларны әлі әле ухуд тавы сыман үстәмә әҗр савап калган булыр иде ди. Шуңа күрә Коръанның тиге озынлыгы, сүрәләрнең озынлыгы кичкенәлеге юк. Иң мөһиме менә сез дөрес итеп әйттегез. Беренчедән ихластан булырга тиешле, икенчедән син анда 1 4 5 6 7 бит укып утырганчы 1 3 4 5 аятны матур итеп. Оқығаннан соң шуларның мәгънәсен аңлат. Кишигә җиткер. Әлбәттә Куръан ул изге һәм шарафлы гараб телендә. Аның авазы әйтмә гараб телендә безнең күңелләребезгә, җаннарыбызга ягынты ясый. Әмма мәгънәсе аңлау өчен чөнки Куръанны бит Аллаһ Раббыбыз мәйитләргә индермәде. Коранны Аллаһ Раббыбыз безгә шушы галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелде. Аллаһның қануны бит инде ул иншалла. Анда багызлар да, анда дугалар да, анда гыйбратлар да, кыссалар да, кисәтүләр дә бөтен нәрсә ул безнең канунабыз. Шуңа күрә Коран ул мәйитләргә түгел, арвахларга түгел. Коран тирләр арвакларыбызга, әймәк туганнарыбызны, якыннарыбызны җыеп, шушы Куран аятларын кытдырга кылгандан соң шуның мәгънәсен дә әле тирәләргә җиткерсәк, нур нұры исенә нур гына булачак. Лә-исән сүресендә әйтлеп китә дә инде. Бу исән булганнары өчен бер нәсихат дип. Әй, әй, әй. Хәзрәт ашларда гадәттә bir... ярар әлі ғана вафат болғаннан соң үшісі, еш үш бұлады бәйттегенде, аңнан соң ел өткенден соң ел сайығына иске алуға бар. Шуңа көр айында қайбір кішілер өзім дұға қылыр едім, тегі күн сайында дебәйттегенде, күн сайын ашта өткәрі болмай бетінде, күн сайын қазіретін шақырып болмай мисал итеп, без кешеге нинди үрнәк бере алабыз без дога кылу өчен. Мәсәлән, шул ук нәрсә әйттегез, кабер газаплары дип. Кеше бит әле битермәскә мөмкин нинди нәрсә көтә кешене. Нәсәләрдән сыйынып, нәсәләрдән сакларын сорап, без дога Аллаһка дога кыла алабыз, үзебезнең якыннарыбыз өчен бер үрнәк дога күрсәтик әле. Сез миннән дога кылмыйсызмы? Әйе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أي رب رحمتنا رزقنا مغفرتنا متيت شو شنيج لاردا شو شتاب لاردا شو شيرت لاردا الله بس وزنن مرتبال للشرف لقنقرن بلو بترقاندا Біз міскін бәндәлерін тарафыннан ұқылған, тыңланған изгі құрған айатларынан үзең разы болып, укуларымда болған хата кемшіліклеріні әй Раббім кен рахметлерін ілі өзін дүрісіле бұғафу етіп қабыл етсәң еді. Қабыл етіп біз нұшатландырсаң болған әжір ва савапларын, фани дүнияда өзлерінің яшайыш юлларын түгәлі бақилыққа күшкен, қазіргі вақытта дұға үміт ятқан, иманлы болған ғазиз, әти дәуәти дәуәни, әби бабаларымның, туған тумашаларымның, дұғаға мұқтаж болған барша иман әхілләрінің жаннарына да сауапларыны рухи ризық боларақ иріштіріп аларыны сүйіндірсәң еді. Әй Раббым, дүниялықта яшап кеткен шақларында да аларының бәндәшілік белән біліп қылған білмеші қылған ялғышлықларын, хата кеймішіліклерін ғафу итеп, қиямәт күннәріне қадар болашақ Qabir qazaplarından da alarını qıtqarsan idi. Ey Rabbim, dünyalıqda yaşab gitken şaqlarında da qılgan izgiliklerinden, gəməl qibadetlerinden uzun razı bulup, alarını sigan bəndələrin sanından qılsan idi. Qiyamət künlərində, maqşar maydanlarında uz xızırına cevab bir işin alarını bastırğanda, аларның жанларын тәннәрен җиде дҗәханнам иşikләренә харам кылсаң иде. Расулебез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллам хәзрәтләренең уммәтеннән кылып аның шафағатларына ирештirsәң иде. Ва'да иткән дәннәтләрең белән аларны шатландырсаң иде. Әй Роббебез, безләрдән балаларынан, аналарынан туганнарынан риза бахил булып ятсалар иде. Рәхмәтең зур Газиз Аллаһәм, кудратың киң. атина фид-дунья хас на то фил ахирати хасна то и кына азаба ан-нар бирахматика я архам рахимин аллах акбар менне шу шу да агер денде без үстәлебез бар ризыкларыбыз бар хәм денде хадисгә карасак аллах турында дин турында сөйли торган мәҗлисләрне карыштылар эзләп йөриләр, иншалла без дә шушы тапшырун чырганда ул бит мәҗлес. Әлбәттә. Отырып торабыз, Аллаһ танда сөйлебез, динебез танда сөйлебез. Әлбәттә без дә мондарак алендәп шушы дагаларны кыла Аллабыздар. Инде безнең да бер үрдек, э, дагада булды мине иншалла көн сайын шулайтып давам кылсагыз да, э, менә сезгә мишли шушы дава, дие дава бит инде. Хәзрәт, сезне рөхсәт белән икенче сорауга да күчсәк буладыр. Мәйетне йыуыр өчен әзерләнгән суға әрбет ағашы порошогын ҡушырға ярыймы? Ғөмән нәрсәләр ҡушыла ала андый суларға? Біз әрвахларыбызның, мәйетләрібізнің тәннәрін, жәсәтләрін хөрмәт итергә тейешле Һәм мәсәлән, шушы бақилыққа күшергә жыйынған ҡардашыбызны, дин ҡардашыбызны затырға жыйынғанда аңа бит инде ғысыл қиындыру тейешле шариғат буйынша. Хам гүсөл кыйындырганда, шушы суға, гүсөл суына битен ислі майларын да, хуш буларны да сибергә салрырга ярый, эрвит агачлы болсын башкасымы иң мөһиме, анда май булмасын хам спирт булмасын иншалла. Битен нәрсәләрне кушырга башкаларны ярый, хуш исле әйберләрне сууга. Минчә шушында туктасак та булады, чөнки бер караганда Ни өчен мәетне юғанда аны күкерәгенә әйләндереп юрға ярамый менә шундый сорауда килгән әле монда жиназаға кагылышлы мәсьәлә. Безнең ханафи мәсхабе китапларында ул күрсәтелә дә, яна әйтеп киттем бит инде хөрмәт итәргә без тиешле үзебезнең арвахларыбызны дип, һәм сүннәт буенча соңгы гүсәлен мәеткә биргәндә аны юғанда уң якка Сул якка бурабыз бит инде әлбәттә ятқызырға ярамый тейешлі түгіл хөрмәт иқтирам езіннен шушы кішінің жәсәдін. Хәм, икінші яқтан шынды мәсәлә дә бар. Мәсәлән, яғни, көкірәгіне ятқырсан, тамашышылар ғафу етсіндер, болуы иқтималайымы, артқы яғыннан да керек мәген нәрсәләр шығыуы иқтимал шыңа күрә ол нәрсә қылынмай. Ләкін, әгер дә жидді сәбәп бар икән, жидді рұқсат етілген ұрыннар да бар. Амма ол шушы тігі бек жидді болғанда болған Хәзрәт Хазірет, мені тағын бір шундай сұрау, шушы мәйт кәт ұқталғандан Иден алып шаққанда, алып шағалар, мәсәлін, аяқларын олақ ите битне башарта кала, а инде зират кал барганда башалга бара ая картка кала. Менен хикмет эне сэдеп сраау биргенде бир ара мене шунда бири мерсизге. Хикмет сүннат биган бар бизин сүннат. Бакилка куш бакилка бара. Менгилик юртана бара. Иден нишим не аяк билан шагад. Аяк билан шаган шинки яна баш билан ана алып шакканда иден. Баш билан. Менен фатида набшигасин месем баскшлардан шкенде. Ауызыннан, әйме, борныннан керек. Башысында қала бекен. Әйе. Мәнә шушы қарнында, аш қазанындағы, ішіндегі болған қайбір шушы тегі қазіргі вақытта түрлі суға әуірілген нәрселер шығыуы иқтимал. Алар шықмасын үшін. Шуға көрі аяқ білін алып шығалар. Аңлашылды. Алдағы сұрау, үлі 100 жылалық еуғалған табылмаған кішіге женазы намазын ұқырғамы? Яки үлі қабары келмеше, аңдай ғамәлдер қылмасқамы дейілген? Біздің ханафи масхабында жиназа намазы уқылсын үшін әйімі шарт нәрсе қойыла. Мүмкіннің жасады біздің қаршыбызда боларға тиеш. Әгәр дә біздің қаршыбызда аның жасады жоқ икән, біз жиназа намазын ханафи масхабы тұтушылар оқымаймыз. Алайса, екінші бір сұрау, фарз кифая, форс ғайн э без бит инде беләбез агарда бер җирлекта берәр мусламан вафат булса ул кешеге җиназа намазын уку кифая агарда ул җирлекта укылмаса бөтен җир жир дип әйтигендә ягинахлы була вафат булды дип бер 200 300 километр яраклакта бер кеше мин беләм ул кешенә дип әйтигендә туганның булсын сафарга киткәне иде һәм ул җирлекта мусламаннар юк ул эш буенча китте вафат булды һәм шундый

Baru tiyişli. Tiyişli. Baru tiyişli. Mümkünlük bari kadar. Elbette. Nişin digende çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri var bitin deyim. Mesela cinaza meselesine kilgende. Eğer de bizim yeneşebizde yaşayışı bir din kardeşimiz vafat bulsa. Eğer de anı brev cinaza, cinazasına kadar alıp barsa, cinazasında katlarsa bir qirat sansız ecir ve Yani Жина занамазында да қатынашып. Йәнə аны лəхəткә көргә иң иңңндерген чxəə ның белән болса, yerәрдәмəшə алып барышsa әйемə, әннə, кыратан дибез әйтә, ягъни ике ухут тавысыман сансыз аҗр ва савапларга ирештерә Шуңа күрә, менә безнең беләсезме, илк кеге вакытларда авылларыбызда шундый бик матур күркәм гадәт бар иде. Мәсәлән, әгәр дә шушы авылда бер кеше вафат булса, битен авыл җыелы шаиди. Хәлләреннән килгәнчә шушы қайғы хәсрәт килгән йортқа ярдәм күрсәтә иделәр. Биргәләшип җыелышып анда барып, қабер иделәр, җиносасында катнаша иделәр. Хәтта уйларында ашарга булмаса да, көршләре ша аннансын, көмілгэндансын айм көршіләрі шақырып аларына ашата та идилар. Биг матор, ярдамләшу көрініші бар идилар. Ләкен, қызғаныш хазіргі вақытта, көпшілік жерләрдар шушы көркен, бізге хаз болған шушы көрініш, шушы ғамэл юғала башлады. Сіздің сөзігіз биг дырс болды. Ял қауланып отырға ярами, біз ахирати біз үшін

Эгер дә шушы синең йортыңнан чыкты икән, чык син ятма иде. Қатнашқанның белдинме син, аны белмәдинме? Ул синең дин кардашың. Шонга күрә шушы гәмәлдә шушы жиназасында катнашасың икән. Аллаһу таала әҗир ва савап насиби тәбисәң. Төрмышыңның бәракәтен биремеле без турда торда кайвакытта интиҗәр иҗбарабыз. Чөнки хәрби кылган изгилек өчен Аллаһ Рәбби сәнсез Ләкин изгелек эшлибез икән, Раббым миңа моны кайтарыр әле дип тәшләргә ярамый. Аллаһы ризалыгы өчен дип без шушы гамәлләрне үтәргә тиеш. Бер шуңа күрә тамашачыларга да мөрәҗәгать, әгәр дә мәсәлән, авылларда аңлашыла, районнарда аңлашыла, әмма зур күп катлы йортларда әйеме күреп торабыз икән, берәүнең фатирына, гаиләсенә хәсрәт кайгы килде икән һәм җиназаны алып чыгарга икән. Yalqaulanıp yatmasalı idi nigizlerimizde, fatirlarımızda. Şığıp minen şuşı imamğa yerip eymi jinaza namazlarında katnaşsağ idi inşaallah. Allah Rabbimiz uxud da ısıman sansız əcir ve sahablar nasib idi. Xasirat Allah bir an bizni bizne uzı yara ayta иншаллах шау да мені еске түсіріп кетесі келе бір уақыт ким ә, кім бүгін садақа берді деп ә, бере қолларын көтер әбу бәкір да қолларын көтер шола беттегі кім бүгін ә, енді ауру кішіні халін білді деге шола әбу бәкір қолын көтер кім бүгін жиназада қатнашты деге әбу бәкір қолын көтер міне жамағат бұл біздің сахабаларымыз біздің пайғамбарымыздың сүннеті изгі ғамәлдері хамалар жаңағыдай юл жәннатқа жол ашатырғанай бір енді міне көрсетіп Ухуд тавы, ол нишектер теге бездин ауылдағы бір мұндай қолқылық қынаты ол, ол башынана хам бөтмей ол. Ол бейгі зақ бара ол, әл километрлап бара шоған көрі енді шушыны дағын көз алдына кетірсе кезейді, ә, бір мотивация деп етігі де болар еді, иншалла. Ә, енді хазірет, мені бұл сұрауға жауап қайтардық, әлбәтті ә, қабары килмиш андай гамаллар кылмаска ма андай суроолор бик көп иншааллах балки менә бу суроону бергенден соң бизне караганда соң ал суроолор туур вазгиятлар көрүп турабыз алышынып тура шуңа көрө инде калдырып турабыз көчөбүз экинчи суроого хам күтөбүз албетте сиздин колдогу Әдәбият укытучысына исламга туры килмәгән әсәрләрне балаларга укытырга ярыймы? Ягъни анда үтерүләр, хиянат темалары күтәрелә, мәсәлән дип әйтгәндә, мәктәп темасында караганда. Хам университет бигерек тә күшле бит инде. Монда да бит әлі шушы ұқтушы мәселесіне келгенде айра білерге керек дини ұқтушылар бар. Мүсілмен мәктәпләр бар Аллаға ғашқыр, мүсілмен бағалар бақшасы, мүсілмен мәктәпләрі. Хам шулайық бар дүниявый мәктәпләр. Аларда ғыммен башқа вазғият бетінді. Әмі әйтәсім келі, мәселен,

Мақты тырған шушыменна гұнақлы ғәмәлләрні матур итеп күрсәте ттыррыған, ән Гналы ғаәмәлме нақлы түгел итеп күрсәте тырған шундай әсәрләр ул әлібәттә тыйылған ол ярамай. Әйтәсем килә хәзіге вақытта қызған қа қаршы би кп мәәлән түгел балаларыбыз әшеләріізз әшүсміләрізз бөтнісі интернетта. Әле күбесе силә шадай белмиләр, әмма инде әтиләренең әниләренең смартфонларын алып әйме, без басып белеммәгән нәселләрне басып, әле нәса карап тораклар. Әсәргә килгәндә дә, мәсәлән, Европада хәзерге вақытта бик куркыныч күренешләр, мәсәлән, анда мәктәптә бер танышымның мәсәлән, сиңлисе яшир бер Европа илендә аның баласы мәктәптә оқи. Мәктәпкә хәзер буларга хас шарт куйганнар. Нинди шарт? Бер көнне кызлар егетләр булып, әйгеләр кызлар булып киенеп мәктәпкә барырга тиешлеләр. Монда гунаһлы гамәлләрне мәктәптә укытучылар яхшы итеп күрсәтәләр. Э, игә кайткачтын, әни сәйтә балакайым, бу ярый нәрсә түгел, бу безгә килешми, бу безнең кешенең табигатына каршы килә торган күренешләр дип аңлатканда, Кос уксиу-уксиу күреп йөли, әни менә син шулай дип әйтәсең, ә бит безнең укытучылармы шулай дип әйтәт. Менә әлбәттә бу харам, бу ярам. Шуңа күрә балаларыбызның баалары безне сакласа гыды һәм шушы Европалардагы булган куркыныч, Лут алейхиссаламның гал-гамәләре бездән ярак булса гыды, ярап бана. Әмин, шулай булса гыды. Убителә әдәбияткә гына кагылма. Мәсәлән, әти Авруп иштән қайта үт инде, текешерләрнең яқын дуслары диван дигән җир бар бит инде. яқын Якын дуслары, диваннар. Шондай бер хатта кини бар, анекдот бар, э дуста видео күрсәтә икән бу кишısını. Мен минем видео күрсәтемәде үземнең теге көнүм ничек үткәрәм дип әйткәч, бу бит фото сурәтсем беттеге диванда ятысың дигәч, юк, юк, ул видео дип әйтә дидеге. Шуннан инде телевизор кабызып куйды, мәсәлән, үзе ихтибарда әйтми инде, арып кайткан газетада кулын алган, красурчишадый кабызып куйды телевизор. Ә бит телевизорда хәзер шундый гына нинди генә фильмнар юк. Кайбер фильмнарда бандитларны яхшырак күрәсең, Мәсәлән, банкта ул банк урлый, өйрәтә банкны таларга. Һәм нишәп иттереп, полицейскәгә лекмишә тәге урларны өйрәтә дип әйтә инде. Менә бу да бит гынахны өйрәтәләр безгә. Әлбәттә. Менә нишәп бу безгә гынахлы гынахны матур итеп күрсәтәләр, Алла сакласын. Кызганышка каршы ул фильмнарда гына түгел, тапшыруларда да, шулай ук мультфильмнарда да хәзерге вакытта шундый күренешләрне күренешләрне күрә алабыз. Мәсәлән, минем халал Баштангы сыныфлар укыта. Бир күне хайран калып кайткан бу мектептен. Син беләсеңме ди, бер нәрсә әйтәм әле мин ди. Бүген балалардан сорыйм ди. Русча инде ул минем теге рус теле һәм рус әдәбияты укытучысы баштангы сыныфларын укыта. Кот в дигән әкиятны беләсезме дип сорадым, сорадым балалардан ди. Икенче сыныфта укучы балалар. Беләбез, беләбез, шрифтагы теге мәшәмәдә дип әйтәләр ди. Сиз биләсезме менә багларның хәзер Европа илләрендә Америкада шыққан, диге bütün әкиятләрне бу таләп әллән битергән әлләнең диге үзләрнең гынахлы анда шунда әкриннә диге сездермәгән дисеман кертилгән мультфильмларда хәзер бик кат шуңа күрә хәзерге күнді. Әти, әниләребез бигерәк тә иғтибарлы булсалар иде. Қызғанышқа қаршы, көпшілік әти, әниләребез үшлейләр сөз ек, үшлемешен дә болмай. Бағаларыны тәкмен тірә керек, әммә күні бойы балалары кім білән аралаша. Телевизорладан нәрсә қарайлар, ненде мұлт фильмнар қарайлар, ненде фильмнар қарайлар. Әти, әниләребез қабардар түгіл. Бек, бик иқтибарлы болсалары, әгер дә біздің әти әниләріміз балаларын, аларының психикаларын сақлап қалырға тіләсәләр, телефонларына иқтибарлы болсынар, смартфонларына әйімі, Қазыбитанда түрлі паруллар қойырға болап етінде әйімі, нетіп керекмәк... Әтиәне контрол деген әйімі бар. Әлбәтті, контрол болырға тейішілі. Шынки бір мәктәпті, мәдресәді, ұқу ертіда, балалар бақшасыда балаларыны Күп мәгенә уқытушыларыны, ұстазларыбызны, имамнарыбызны ғайыпләмәсінлер, тәрбие әти әнидән ұл бары Шуңа күрә әти әниләріңіз бағаларына қарата битара болмасалар еді, тәрбие бетіл фақаттығы балама смартфон бердімді, матур етіп кейіндірдім де, ашаттым да, оқырға шығарып жібердімдігін әтугіл. Балан кім аралаша, кім білен сүйләше, Дәрсләрне эшләдеме, кем белән аралаша, телефонда кирәкмәдән нәрсәләр белән анда ятмыйма, карап шуларга ни шәһит булып Алла сакласын. Әти белән әни анлим ауыр әти белән әнигә көн буе алар эшлекләр, иштә гәмәлдә кайткашкан икенче смене иде башлана. Хатыннарыбызның әниләребезнең билек таяра ирзатлар. Әлбәттә, ирзатларыбыз алар диванга, диван дөстенә, үнтеләрдә менә тиме, мин хәзер менән итеп пунктма кулга алаларда, бер канальдан, икенче каналынны карап нәрсәләр үзләре излап ятаклар. Әниләребезнең икенче сменесе башлана. Ашарга pişәргә кирәк, әйме, күз, күз кылак булга кирәк, баларына ирне не йорга керек, керек куб нер са керек. Амма балаларибыз бизнин йорек алар келешек. Хам аларның келешеги хайрли боларын тилесек, аларны сақлар ганият кылсак, киблаларын, табуларын тилесек, нешик кина арган болу бизга карамастан, балаларибызга ихтибарлы болсағиды. Биг куб ати билан, ани баласын тиги токта башым ял ицин алип, орам ға Анда, мәсәлән, иртәрәк мәктәпкә чыгарып җибәрә, балаң синең тур мәктәпкә барамы? Әллә кая қая бара, кибеткә барамы, нишләп йөри, кем белән йөри? Аллаһу таала үзе генә белә, әти әни дә белми. Шуңа күрә тәрбия ул фақат шу шайтта әйтеп китәм, тагын бер мәртәбә ашаттым, ишердим генә түгел, балаң кем белән аралаша, Нәрсә قاری, миндә китаплар окый, мин әймә нинди фильмнар قاری, нинди моль фильмнар какус кыла, күссала, әти белән әни шуңа җитди карасалар иде. Теге алайса күбесенә ниталарда арып кайталарда балам гына мөхши тиге җыламасын итмәсен дип кулына смартфонны тоттыра да, үзе дә белмәгән куя да, китеп бара башка булмака. Бу баланы юкка чыгару. Алла сакласын. Юғалтуд бұлай. Юғалту әлбәтті. Анасың шақ қатар, нешіп менің балам ауыры болды, нешіп аның психикасы тігінде, нешіп мандын әрсі болды икән Нешіп өзіні тұңламай әлі ол? Әлбәтті. Шуңа көріп иған бәрі біз кесе тәбет қияматның ғаламатларынан, қиямат күні жеткенлігінің патша бекә өзіне патша қыстудырырды Әшілкінге келіп жетмәдік мә? Балам ғана тау шайты шығармасын, балам ғана өксей өкіріп еламасын, дәшмәсін ғына деп, бетен телага нәрсәсен кулнатып торып барабыз. У битәргә ятып, ул син баланы ка чыгарасың. Шуңа күрә менә дәватиләребездә, дәوانیләребездә исән-собул салар идеме, авылларыбездә идеме, әйме алхамдулиллә күпчелек дәуәти дәوانیләребез иманлылар, тәртиплләр, алар әти әти әнидан булмаса да, тиге шушы дәвати дәوانی исә тәрбиясында балалар алар бик тәртипле, әдәпле булалар Алла Шулай булсын

Хөрмәтле тамашачылар, эфирда имамнан сөре тапшыруы иде. Инде бүгенге тапшырудан соң бәлки хәтта ки яңа сөрәләр тугандыр. Әлбәттә аларны җибәрә аласыз. Узнаем у имама сабашка хәзер нуктару дигән электрон адресқа иншала җавап кайтарырга тырышырбыз дигән ниятта сезнең белән бүгенге сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.